Быел иң шибәр һәм уңган туташларыбызны Ижау шәһәре җыя. Халыкара татар кызы бәйгесенең финалы 27 сентябрьдә узачак. Оештыручылар Удмуртия башкаласында җыелып, әзерлек эшләре хакында фикер алышты. Сүз Фәнзилә Салиховага. Сколько и когда заезжают журналисты, сколько и когда заезжают финалисты. Ошаган түгел, тураган белә дигәндәй, халыкара бәйгене әзерләүнең бар кыенлыкларынан оештыручылар гына хәбәрдар. Мәшәкатьләрнең саллы өлеше Татарстанга төшсә, кабул итүче төбәктә әзергә бәзер утырмый. Ярый Казан Ижау арасы артык ерак түгел, һәм инде татар кызы бәйгесе финалын оештыруга багышланган очрашу да беренчесе түгел. Түгәрәк өстәл артында бөтен дөнья татар конгрессы, Удмуртияның милли сәясәт министрлыгы, милли оешмалар вәкилләре, Удмуртияга җиңү алып килгән Диләрә Гыйлметдинова да. Сәхнәдә коллективлар, җырчылар, биючеләр, аның икенче ягы ул оештыручылар икән. Хәзер менә бу оештыручы ягын күргәч, шул хәтле күп кеше бу конкурс артында тора икән. Шул хәтле күп эш алып барыла. Менә җәй буе инде безнең берничә очрашу булды. Казаннан да килделәр конгресстан, Чиләбедән дә Лена Рафиковна үзе килде. Безнең монда министрлар да бөтенесе килеп катнаша. Шул хәтле күп кеше тора бу бәйге артында һәм бөтен кеше җанын биреп эшли. Вакыт дигәнең күп булса да җитмәс, һәм ул кыскара бара. Финал 27 сентябрьгә тәгаенланган. Аңа кадәр 29 кыз ярымфиналга Казанга җыелачак. География киң: Төмән, Оренбург, Пенза, Саратов, Әстерхан, Чиләбе өлкәләре, Мараил, Татарстан, Чувашия, Удмуртия, Карелия республикалары, Төркия, Швеция, Үзбекстан, Азәрбайҗан һәм башка илләр. Кызларның 12-се генә финалга сайлана. Финалны тулысы белән сценарий ул Татарстан Республикасыннан. Чөнки без бүгенге көндә әгәрдә шушы халыкара бәйгесенең аның үзенең бер идеологиясе бар, аның эчтәлеге бар. Бу чын мәгънәсендә татар милли рухтагы чара. Татар кызы исеме астында шушы чарада без менә татар кызларының сәләтлелек, ичке матурлык, рухи дөньясының матурлыгы, традицияларыбызны кайтару, монда гореф-гадәтләребезне күрсәтү белән бер рәттән без менә шушы никадәр Удмуртиядә дә татар дөньясының, шушы татар тормышының никадәр дәрәҗәдә булуында күрсәтә алабыз дип уйлыйм мин. Ижауда кызларны сәхнәгә түгел мәдәни программада көтә. Шулай ук Воткинск шәһәренә танылган композитор Петр Чайковский музеена. Финал аның исемен йөртүче опера һәм балет театрында узачак. Урыннар җитәрлек, тамашачылар гына булсын. Кунаклар да күп көтелә. Төбәкләрдән делегациялар, җанатарлар, журналистлар. Республикадан игъанәчләр табу милли оешмаларга йөкләнә. Бөтен дөнья татар конгрессы менә буквально икенче атнага хатлар яза. 120-дән артык спонсорлар без көтәбез. Удмуртиядә татарлар тоже күп яши, без төп халык монда Удмуртиядә. Булырга тырышырбыз. Кеше белән сөйләшербез. Бәйгене чыгышлары белән бизәр иҗат коллективларын барладылар. Күргәзмәләр хакында сүз булды. Аларда милли бизәнү әйберләре, киемнәр булырга тиеш дигән фикергә килделәр. Оештыручыларга волонтерлар ярдәм итәчәк. Аларны Иман татар яшьләре берлеге җыя. Эш планы расланды, җаваплылар билгеләнде. Большое спасибо, правда, везде понимание, контакт, доброта. Финалдан да шундый дустанә мөхиттә үзләренә шик юк. Удмуртиядан быел финалга Дилия Харисова тагы кыла. Диләрә Гыйлметдинова җиңүче тажын кайсы төбәк кызына киертер, ансы инде әйтүебезчә 27-сендә күрербез. Ижаудан Фәнзилә Зиятдинова, Татарлар. Татарстан Республикасы буйлап Россия өлкәләрендә татар кызы 2019 конкурсы гөрли. Бүген бөтен дөнья татар конгрессы бинасында аның беренче киңәшмәсе узды. Татар кызы 2019 быел нинди булачак, нинди форматта узачак һәм аның нинди үзенчәлекләре булачак шул хакта. Оештыручылар безнең гомумән ул бүгенге көн белән генә шикләнми инде. Безнең Татарстан финалына багышланган шушы сайлап алу этаплары ул гомумән инде кыш вакытында башланып китте.
Татарстан районнары буенча кызларны шундай кастинг форматта сайлап алдык. Һәм инде бүгенге көндә безнең менә Казанда Конгресс бинасында Татар кызы бәйгесенең Татарстан финалына әзерлеккә без чакырдык менә беренче көн бүгенге булган кызларыбызны. Аларның саны 13 кыз. Ул инде безнең төп шәһәрләрдән Яшьчаллы, Түбән Кама һәм районнар. Татар кызы конкурсы беренче тапкыр 2011 елда Чиләбе Татар конгрессы тарафыннан оештырыла. Анда 300дән артык кыз катнаша. Алар ярты ел дәвамында бәйгегә әзерләнә, үзара көч сынашалар. Бәйгенең төп максаты халык мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерү, яшьләрнең игътибарын тарихи, мәдәни мираска җәлеп итү, катнашучыларның белемнәрен һәм тормыш тәҗрибәсен арттыру. Шулай ук конкурс милләтара мөнәсәбәтләрне, төбәкара элемтәләрне ныгытырга да ярдәм итә. Хәзер инде Татар кызы конкурсы халыкара дәрәҗәдә. Халыкара Татар кызы бәйгесенең төбәкләре ул гомумән бик күп. Алар гомумән алганда 35 иде. 35 регион, монда регионнар белән генә санамыйм, монда чит илләр белән саныйм. Безнең әгәр дә узган ел 3 чит ил булса, бу ел инде күбрәк. Аларның саны 6 ил һәм инде плюс регионнар безнең. Регионнарга килгәндә хәзер инде Татарстан финалы узган арада безнең әйтик халыкара форматның әзерлеге башланачак сентябрьнең башында. У менә әйтик инде Татарстан финалы уза 12 сентябрь һәм 13 сентябрьдән башлап халыкара формат башлана. Әзерлек. Бәйге аша безнең татар телен популярлаштырабыз без. Минем аша, менә безнең матур сылу кызларыбыз аша кеше татар телен белсен. Менә ул шундый матур, менә нинди матур кызлар анда сөйләшә, нинди олы матур бәйрәмнәр үткәрелә шул безнең матур татар телебездә икәнен белсеннәр, күрсеннәр өчен. Мин татар кызы дип бар дөньяга дәшәнен. Татар кызы булуым белән горурланып яшәрмен. Татар дисәм, мине бөтен дөнья белә. Ул исем бит ташка сырланган. Шушы исем белән халык гомер иткән, шатланган да, янган, сызланган. Әйе, татар кызы мин. Тарих биргән олы исем. Минем буем, сыным, күз карашым, миндә генә булган төсем, горурлыгым, минем көчем. Kızlarımız bik matur, bik hazırlanganlar bilan bugün birinchi kun bilan uchrashdik, сөйләшәбез. Бөтенсе бик әзер фикерләре бар, әйтер сүзләре бар. Бөтенсе дә милләһи, бөтенсе дә бик матур, үзләрен тоталалар. Миңа бик күңелле булды. Алла боерса, җиңсез ганып эшләрбез. Нәрсә килеп чыгасын, сез хәбәр итерсез безгә. Менә безнең татар кызларының шушы бәйгегә әзерләнеп килүләре, теләп килүләре һәм нәрсә генә кушсак та шуны булдырам, шуны эшлим, шушылай күренәм дип теләкләре күренде. Менә улай бер димәк кешедә ниндидер максат бар, нинди үзенең теләге бар. Менә шулай янып киеп эшләгәч, миңа әлбәттә режиссер буларак бик рәхәт, бик күңелле алар белән эшләү. Безнең ниндидер биатоклар йөри башлады. Бер-беребезне аңлыйбыз, бер-беребезгә гомумән режиссер белән артистлар менә мондый бәйгедә катнашучылар белән ниндидер бер-береңә карата мәхәббәт булырга, уянырга тиеш. Финал кайсы көн булачак? Төгәл финал көне билгеле, ул Ижау шәһәрендә, Удмуртия Республикасының Ижау шәһәрендә 27 сентябрь көне узачак. Катнашучыларга бер теләк. Минем практикамда ничә ел дәврендә мин шул бер әйбергә инандым. Кеше үзенең белгечлеге белән, белемнәре белән алмый, үзенең тырышлыгы белән беренчедән ала. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Казан.